Хәерле кич, кадерле дуслар. Без бүген сезгә үзебезнең 10 дөрес җавап тапшыруының чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәбез. Сезнең белән мин Резидә Сафина. Бүген мин сезнең янга кунакка искиткеч үзенчәлекле кешене чакырдым. Иҗаты ягыннан да, холкы ягыннан да искиткеч кызыклы кеше. Ул театрыбызның артисты Ойрат Мифтахов. Сәлам, Ойрат. Сәлам. Хәерле кичләр. Хәерле кич. Ничек хәлләрең? Аллага шөкер, әйбәт. Үзең нихәл? Үземнең дә хәлләр әйбәт, рәхмәт. Ойрат, син инде безнең тапшыруның кагыйдәләрен беләсеңдер. Иң беренче сиңа сорау, син безнең алдагы чыгарылышларны карадыңмы? Карадым, беренчесеннән башлап. Барсына карадың. Сирина. Әйе. Рафил абый. Аха. Ярый, димәк, син кагыйдәләрне беләсең. Беләм. Мин сиңа 10 сорау әзерләдем. Син аны ачасың, укыйсың һәм җавап бирәсең. Ләкин аңа кадәр әйдә әз генә тамашачыларга синең турында, үзең турында сөйләп кит. Танышып китик синең белән. Син безнең Казан җегете. Мин Казан егете. Казанда тудым, Казанда үстем, Казанда укыдым. Гаиләдә мин икенче бала. Минем бер туган абыем бар иде. 11 классны тәмамлагач, Казан театр училищесына укырга кирдем. 4 ел анда укыдым. Аннары инде зур өметләр баглап күчеп киттем Әлмәткә, Әлмәт шәһәренә, Әлмәт театрында эшләргә дип. Әйе, менә хәзер мин сиңа бирәчәк сорауны сиңа инде еш бирәләрдер. Казанда үскән, Казанда туган, Казанда укыган, яшәгән җегетнең Әлмәткә күченеп китүе ничегрәк булды бу процесс? Син озак уйладыңмы, әмма бу, ләкин бу уйламыйча гына килеп чыктымы? Бу сорауны дөрес син генә бирмәдең. Билмисең аны. Инде эшли башлаганнан бирле бирүчеләр бик күп. Беренчедән кызыксыну булды башка шәһәр белән. Безнең бит курсны махсус Әлмәт театры өчен әзерләделәр. Бер-ике тапкыр Әлмәткә барып кайтканнан соң мин нык кызыксына башладым ул шәһәр белән, ул театр белән. Алар Казанга гастрольләр белән килгәндә кызыксыну бик зур иде. Нәрсәдер үзгәртәсе килде. Казанда кайнап, гел яшисе килмәде, яңалык кирәк булды үземә. Шуңа күрә бер авырлыксыз мин күчеп киттем. Менә күченеп килгәч тә мин ул елларны, ул вакытларны хәтерлим. Без бит инде бергә килдек. Мин әле авыл баласы була торып та, менә Казанда 4-5 ел яшәп алгач, Әлмәткә күченеп килгәч, миндә барыбер ниндидер бер Казанны сагыну хисе булды. Килгәч тә ияләшеп, тиз генә ияләшеп киттем. Шуның хәтле Әлмәткә килүе, Әлмәтне бик нык яраттым дип мин мәсәлән үзем алай дип мактана алмыйм. Синдә менә килгәч тә, Әлмәтне күргәч тә, театрны түгел, гомумән Әлмәт шәһәрен. Синдә андый хис булмадымы? Мин ялгышмадым микән дигән. Андай хис юк. Андай хис булмады. Мин шаккаттым Әлмәтнең матурлыгына, чисталыгына. Менә конфет кәгазы тотып барсаң да, аны менә булай итеп кырыйга ташысы килмәде. Чөнки бөтен урамнар чип-чиста. Шуп савытын эзләп бардым мин. Әйе, менә каягына ташар икән дип. Мин Казанны сагындым, бигрәк тә әниләрне сагындым, чөнки үзең беләсең, туган як инде. Синең өчен ташлап китеп килсәң авыр булды, ияләшергә авыр булды, чөнки миңа самостоятельность дигән нәрсәне татырга туры килде. Әгәр дә сез авылдан күчеп китеп, син әйтмешә Казанда инде 4 ел буе син өйдә яшәп укыдың. Әйе, мин сезгә бит фатир эзләргә туры килде, бүлмә сыймайтырга. Миңа бит анда авырлык туры килмәде. Мин ничек әни белән яшәдем әтилә. Шулай яшәде. Менә монда инде мин күченеп киткәч, миңа шул яктан бик авыр туры килде. Синең өчен чыннан да яңа тормыш башланган инде, әйме? Бер яңа тормыш башланды. Һәм син ярата торган, син ошаткан, син яраткан тормыш дип әйтәбез инде. Әйе, әлбәттә. Ярар. Әйдә, Ойрат, хәзер сорауларга күчеп, кайсын телисең, шунысын аласың, кычкырып укыйсың һәм җавап бирәсең. Бисмилlah. Театраль гаиләнең плюслары һәм минуслары. Ярар. Иң зур плюс синең тормыш иптәшең сине аңлый. Чөнки ул күрә нәрсәдән шөгыльләнәсең. Күргән ишеткән бар шундый гаиләләрне хатыны ире аңлап бетерә алмый. Шуңа күрә кай вакытта ничектер ограничение куйган сыман дип әйтмәсәм, читенсенә алмасаң, кушаклашу сәхнәсе булсын. Ул сәхнәсе булсын. Әзрәк теге ирем хатын нәрсә әйтер икән дип, барыр уйлаучылар бардыр. Безнең яктан
Андый нәрсә юк, шаклашабыз бушабыз. Иркен. Бер нәрсә әйтмиләр. Яшен батырын түгел, безнең театрда да, безнең практикада да андый хәлләр булгалады бит инде. Теге ничектер кочаклаша торган, анда ничектер ятып тора торган сәхнәләрне утырып уйнаган хәлләр мәсәлән булды. Минем үземнең дә егет кеше тарафыннан, ул гаиләле кеше булып, хатыны рөхсәт итмичә, безнең белән утырып уйнаган спектакльләр булды. Синең булдымы шундый практикада шундый хәлләр? Минем практикада... Синең тарафтан түгел, менә... Юк, минем дә практикада андай спектакльләр бар, минем тормыш иптәшемнең репертуарында да бәйтен спектакльләр бар, ләкин әйтәм бит, менә без бер-беребезне аңлыйбыз. Бу бит инде чынбарлыкта түгел. Сәхнәдә генә. Әлбәттә. Ул сәхнәдән чыккач бит инде ул шул партнер белән инде убышып чаклаша бирми. Шуңа күрә без бөтен нәрсәне аңлыйбыз. Әлбәттә, бу бик зур плюс. Минусы бармы? Әлегә бер минусларын да күргән юк. Әлегә бер минусы бар дип әйткәнеңне көтеп торган идем. Бер минусын да күрмисең, әйме? Ну, минуска санамыйм аны. Менә бигрәк тә ул менә балам булгач, ике артист кешедә бер спектакльгә эләккәч, барыбер әзрәк кенә читенрәк туры килә, баланы калдырырга туры килә. Бигрәк тә спектакль чыккан вакытларда, ял көннәрендә эшләргә туры килсә, төннәр эшләгәндә кайбер кешеләрнең туганнары була калса да, Аллаһка шөкер, хәзер безнең бала үсте. Үзе дә артист. Үзе дә артист, Аллаһка шөкер. Бигрәк тә бәләкәрәк вакытта шут кенә шундый менә сораулар тугалап алды, ләкин алар ничектер үтте дә китте, ничектер безнең театрда үскән бала булып чыкты ул безнең сәйдәшебез. Единственное шул минус шулдыр ул. Бергә эләгүем спектакльгә. Но ансы да инде минуска бик полный минус дип кенә әйтәм мин аны. Менә biz менә әле генә әйттек бит, кайсы бер гаиләләрдә шундый проблемалар бар инде. Кемгәдер мәсәлән, безнең театрдан да яшь артистка менә мәсәлән китергә туры килде театрдан, гаилә хәлләре аркасында шундый. Менә сезнең гаиләдә шундый проблема туса, мәсәлән, ул яктан димим, көнләшү ниндидер ул проблема димим, менә кайсыгызгадыр булса, театрны калдырырга туры килсә, менә гаилә аркасында ничектер менә шу әлегә дә баягы балалар белән бәйле булсамы, сезнең кайсыгыз юл куер иде микән дип уйлыйсың син? Китергә туры килсә театрдан. Миңа калса, әгәр дә ки миңа әйтсә, минем тормыш иптәшем менә шундый хәл, миңа театрга китергә кирәк дип. Мин бер дә уйламыйча китәр идем артына. Гаиләгә шулай кирәк булса дип әйтәсең инде, гаилә беренче урында. Беренче урында ничек кенә яратсам театрны, хөс һөнәремне яратсам, минем тормышымда шундый хәл булып алды. Миңа театрдан китәргә туры кирәк иде. Театрдан китәргә. Сез инде карар кабул иткән идегез. Мин карар кабул иттем. Мин аңа әйттем, Сирина, мин театрдан китәм, башкача булдырып булмый. Шундый хәл булды. Шундый хәл булды. Ул гаилә белән бәйле. Миңа театрдан китеп Әлмәттә генә калырга түгел, гомумән миңа Әлмәттән китеп Казанга китәргә туры килгән иде. Каршы килмәде. Син кая барасың, мин дә шунда барам дип. Җавап бер генә булды аның. Шуңа күрә, әгәр дә ки менә инде алай булмасын инде, алай була калса да, Сирина әйтсә, китергә туры киләчәк дип. Юк инде, мин яшәй алышым бит инде, юк инде, яраткан беләм, яраткан һөнәрем, яраткан эшем, яраткан бинам, театрым, ләкин гаилә белән театр арасында сайларга туры килсә, мин әлбәттә гаиләдә сайлыйм. Эшне табып була. Мин синең белән килешәм. Любой эшкә ияләшеп, любой һөнәргә ияләшеп була. Төрле һөнәрне үз итеп була, өйрәнеп була. Гаиләне сакларга кирәк. Ярый, рәхмәт, Гайрат. Бик матур җавап. Миңа ошады синең җавабың. Миңа үземә ошады. Киттек. Хатын кызлардагы иң ачыгына китергән сыйфат. Бер сыйфатлары да ачуымны китерми дип кенә әйтмә инде миңа. Мин беләм. Менә син кемнеңдер сыйфаты ачуны китерә барыбер. Син минем уйларымны укыйсың, чыннан да ачуны китерә торган сыйфатлар бар. Юк.
Гомер хатын кызны алганда менә. Юк, менә син мәсәлән, минем үземнең, мәсәлән, мин хатын кыз, минем бүгенге көнгә кадәр машина йөртү теләге миндә юк, һәм гармон уйнау теләге миндә юк, һәм мин ул хатын кызларда ул сыйфатны җинем сөйми дип әйтмим. Миңа калса, минем ул әлбәттә башымда. Ул теге бәлки ул алай түгелдер. Бу минем генә фикерем. Нишләптер минем хатын кыз машина йөртми һәм гармонда уйнамый дип уйлыйм мин. Һәм мин ул эшләрне эшләмим үзем. Һәм миңа бер кайчан да эшләргә туры килмәсен иде дип телим. Чөнки хатын кыз менә мин машина йөртәсем килә иде, машина йөртеп керим әле мин дип чыгып китми, ул бит инде кирәклектән эшли аны. Әгәр дә сиңа аны эшләргә кирәкми икән, димәк синең тормышыңда бар да яхшы дип уйлыйм мин. Бу минем фикер. Менә синең дә менә хатын кызга бу сыйфат килешми дигән бәлки ниндидер. Бармы шундай? Юк, хатын кызым син шәгәрдә миңа кирәкми, мин аны эшләмим кайбы. Ай, тукта. Юк инде. Тукта. Менә син Сиринәнең нәрсә эшләвен син ошатмас идең. Сиринә әгәр дә менә үзгәреп китсә кайсыдыр якка. Син риза булмас идең аның белән. Нишләсә ул? Юк, андый нәрсә юк. Шуны белмим. Мин андый әйбер юк миндә теге. Мин киресенчә, әгәр дә машина йөртергә аның теләге булса, мин Юк, машина ярар, ансы һәр кешенең үзенеке. Иран дип әйтәм. Димәк, син хатын кызларда булган бүтән сыйфатларны да яратасың. Бар инде ул. Менә әле искә төште. Менә кайвакыт теге кысылалар алар. Үзләренә кирәкмәгән нәрсәгә. Теге менә син аны эшләдең, менә төрле бер ул эшләп куйдың, беләсең син аны дөрес икәнен беләсең. Бәлки ул дөрес түгел, ләкин син аны ничек дөрес эшләргә ничек кирәк икәнлеген беләсең. Менә шулай итәргә кирәк, син аны беләсең бит. Яңа эшләячәксең. Ләкин менә әйтеп куйырга кирәкме сезгә? Кайвакыт. Шул сыйфат сиңа ошамый. Әйе. Ул синең ошамый китә. Үз эшеңне генә белеп тора әле бит. Әйтегезме? Үз эшегезне генә белеп торырсыз әле. Юк, алай группа түгел инде, ләкин менә Юк, алым инде мин син әлбәттә. Театр өлкәсендә дә булгалы, менә бигрәк тә хатын кыз ягыннан ишетелә андый сүзләр, бигрәк тә менә теге сәхнә. Эмоциялар. Эмоцияларга бирелеп инде сәхнә корган моментларда, нәрсәләр куйган моментларда. Бу бит булай тормый, бу бит дөрес түгел. Менә шул беләм мин аны куйдым гына әле. Куям мин аны куйшырып куям, беләм, үз эшеңне генә белдек. Кайвакыт әйтәсе килә. Ул бигрәк тә именно хатын кыз ягыннан ишетелә, ул ир-ат ягыннан түгел. Яхшы, рәхмәт Айрат. Ярый, Айрат, без кысылмаска тырышабыз. Үзем өчен җавап бирәм. Син үзең җавап бирәсең. Хатын кыз өчен кем җавап бирә? Булды, рәхмәт. Монсына да җавабын ишеттек. Yerine bu sen kağılmayı diye. Аңа беренче чиратта кагыла инде. Үзеңне физик һәм рухи яктан ничек формада тотасың? Физик яктан мин әйтмәс идем теге мин күнегүләр эшләргә тырышам. Ләкин безнең театр, безнең һөнәребез бар физик яктан бәйле ул. Ул бию, ул сәхнә хәрәкәте. Бигрәк тә менә яшерен батырым түгел, күбегез беләдер, мин әле артист кына түгел, мин әле сәхнә эшчесе, монтировщик бараш, анда бигрәк тә физик яктан. Телисеңме, теләмисеңме? Теләмисеңме, бара әгәр күтәреп бирә кирәк. Менә вакыт булганда әзрәкме бию залда менеп шөгыльләнеп алырга тырышам, тренинглар булганда шөгыльләнергә тырышам. Бигрәк тә теге ташламаска тырышам инде менә физик күнегүләрне. Барыбер озак эшләмичә торсаң, ул сизелә. Гәүдәңдә сизелә башлый. Ул чыннан да сиңа ярдәм итәме? Менә әйтәсең бит, әллә нигә бер тырышам. Әллә синең күбрәк физик сиңа тәэсир итә, менә шул сәхнә эшчесе булып та эшлим дисең бит син. Физик яктан физик күнегүләрне күп эшләргә кирәкме син формада булсын өчен? Әллә нигә бер генә спорт залга барып килүдә җитәме сиңа? Әллә нигә бер генә түгел, теге Әгәр дә син сәхнә эшчесе булмасаң дип әйтәм, менә гади, менә мин сәхнә эшчесе түгел, мәсәлән, миңа көн сайын йөрергә кирәкме спорт залга физик формада булыр өчен? Мин әйтмәсәм өчен көн сайын йөрергә кирәк. Ул ничектер аерыла, менә барыбер теге үзеңне
форма китерәсең, син бары үз тотышыңны бары үзгәртә ул синең бары көндә ясамасаң, атнага 1-2 тапкыр шөгыльләнеп алсаң да, мышцаларың син бары тонуска керә башлый. Син әзрәк осанкаңда тураеп киткән була, син әзрәк гәүдәңне җыя башлыйсың. Булды, рәхмәт. Рухи яктан үзеңне китаплар укыйсыңмы, җырлар тыңлыйсыңмы? Үзеңне ничек? Мин хәзер үземә хас булмаган әйберне әйтәм, мин китаплар бик укымыйм. Белмим нәрсәгәдер. Мин укыйм төрле статьялар, мин интернетта бик актарынам, ләкин менә теге әгәр дә кирәк булса укыйм. Әлбәттә, әгәр дә спектакль чыгарганда, төрле материаллар укырга туры килгәндә мин укыйм. Менә мондый буш көннәрдә китапны алып кая? Синең вакытың юк инде. Вакыт булганда да мин китап укыйм. Әгәр дә кирәк булмаса. Җырлар тыңлыйм, төрле җырлар тыңлыйм, эшләгән вакытта җырлар тыңлыйм, бигрәк тә бер нәрсәдән шөгыльләнәм, мин җыр тыңларга яратам. Аннан бит әле сезнең гаиләгезнең бер үзенчәлеге, бу очракта инде мин Сиринәне әйтеп китәсем килә. Ул гел менә нәрсәдер төшерүдә. Сез машинада барасызмы? Ул бит үзенә күрә бер хезмәт, һәм сине төшергәндә бит инде үзеннән үзе кеше теге формада булырга тиеш. Ул да бит бер тәрбия моменты димме, кеше һаман сайын үзен формада тотсын өчен уйнасын дип әйтмим инде мин. Бары бер дә бит менә кеше үзен төшергәндә ниндидер формада була. Бу әлбәттә бик зур хезмәт, бик зур тырышлык. Менә мин үземне, мәсәлән, алай дип мактана алмыйм. Теге үземне төшерә алам, ниндидер кызыклы видеолар үзем белән төшерә алам дип, аның өчен бик күп вакыт һәм энергия сарыф итәргә кирәк. Миндә андый әйбер тоже yok. Мен әллә нигә бер төшереп куям, Instagram'a постлар кертәм. Менә Сирина алада егәрмә чисте дип китә ул. Эшкә барганда. Син хәтта эшлисе дә юк, тора торасың. Мин барам. Дип әйтеп куя да, сәлам дип әйтәм, мин дальше барам машинада. Аның өчен син бик тырышлык куймыйсың. Ул менә аның каян сүз таба ул. Менә шуны әйтәм, ул да сиңа бәлки ниндидер үзеңне рухи яктан формада тотырга ярдәм итәдер. Әлбәттә. Аның белән не соскучишься. Ярый, рәхмәт, Айрат. Киттек. Студент вакыттагы үрнәк малай бүген дә үрнәкме? Менә әле күптән түгел. Мин аны сиңа сөйләдем микән? Кемгә сөйләдем микән? Училищеда үрнәк малай идем. Бу безнең укытучыбыз, сәхнә теле укытучысы Рәүф абый Айратка һәр вакыт үрнәк малай дип дәшә иде. Шулай вакытында килә идем, дәресләргә вакытына хәзерле идем, бөтен нәрсәне өйрәнә идем. Казанда Камал театрында январь азагында 30 январь көнне ул әле өйләнмәгән спектакленә кайттык та. Безнең Әлмәт театры группасына ВКонтактеда моның турында мәгълүмат эдиләр, Казаннан шаватып кайттылар, төрле комментарий яздылар. Менә шул пост астында Рәүф абый язган иде. Элек үрнәк малай булган идең, хәзер сәхнәдә себереп йөрисеңме шунда? Шундый сүзләр язган иде. Мин анда бер сүз бар да, себерим дигән шул сүздән. Шул сүзне исендә калдырган. Әзме күпме үрнәк малай булып калдым, ләкин ничек әйтим, тырышам, үрнәк малай булып калырга тырышам, вакытында эшкә киләм, вакытында сүзләрне ятлыйм, гел әзер булып киләм, ләкин кай вакыт менә үрнәк буласы килми. Булмый. Киләсе буласы килмешеннән дә кай вакытта индер безалаберне безбашный малай булып йөрис килә. Ансачан да шулай, кай вакытта карап куясың да, тукта нигә мин менә шулай йөрим соң әле ул дип. Син менә шулай булыр өчен, вакытында килер өчен, рольләреңне ятлар өчен, тагын ниндидер менә үрнәк булыр өчен, син тырышасыңмы, бик күп көч сарыф итәсеңме, әллә син үзең шундый менә була бит шундый сыйфатлар? Мин үзем шундый, минем натура шундый. Мин белим аны, миңа аны башыма тукы өйрәтмәгәннәр. Ничектер китте ул. Әлбәттә, теге әтиәниләр вакытында тәрбия бирәләр. Вакытында тәрбия бирәләр. Теге соң калма, дәресләренә хәзерлә дигән әлбәттә тәрбия булды. Бәлки шул кысынып калгандыр каты итеп, ләкин менә мин теге юк вакытында дигән юк. Минем ничектер үзеннән үзе автоматик рәвештә. Син бик бәхетле кеше. Бик бәхетле кеше. Мин алай булдыра алмыйм. Әгәр дә ки менә сәгать 10-га эшкә әйтәләр икән, мин 10-нчы яртыга килеп утырырга. Әзерләнергә. Кай вакыт менә иттерәк, мин бәк озак җыенам кай вакыт. Кай вакыт түгел көндә инде.
Ахирына 4 саат ішінде жинам. Мен жектеріне жинам да мен 9-ға келіп отырамын мен ішке. Енді жиынған метинді бұл... Неге үйде отырып тұрған? Неге үйде отырамын, жиынған метинді. Ішке барып отырамын мен. Мен нәрттігі жектер сверхпунктуальный кіші мен. Сен молодец кіші. Шоң көріп қойыр кішілерде, наоборот, бұл ошу да кетер алар. Слишком нәрттігі пунктуальность. Ну, миңа қалса сенің яныңдағы, міне әйлене тере сенің яныңдағы кішілерге бик жайлыдыр сенің білен. Міне бүгін де сен сұңа қалмадың, қой біреулерден айырмалы боларақ. Вақытында келдің. Миңа әлі яздың, нешлейбіз, қой барабыз деп келіп, міне ол бит рәхәт. Кіші сен еткен вақытқа келіп, өзінде де нендідір қызықсыну, һәм түгеллік болу деп айтам. Ол сенің өзің айтасың, ауырлық тудырмай дейсің. Сенің тередегі кішілерге ол ауырлық тудырмай да тудырмай. Чөнки рәхәт, соңға қалған кіші бит инде ол рәхәт түгел. Ішің артқа қала деген сөз бірнеше минутқа. Дұрыс. Қай вақыт неге соңға қала, мен вақытына келем деп, қай вақыт ол кіші сыман боласы келе дегесінші. Ләкин болмай. Рахмет. Өзіңні бәқітлі артист етіп санайсың, артистқа санайсың ба? Мен бәқітлі, мен театрда іштейм. Мен яратқан хөнәрімні таптым. Мен сәхнәдә өзімні көрем. Мен әйтемен ешек, мен хамам шол қозам білән бәйлі, шол үйленмәгән білән инде. Хәтерләсәң, училищта оқығанда, Камал театрындағы спектакльдерді қарағанда, басқышта отырайды, екі яқлатып, біздің гіл шол бұл қырыдағы сәхнәғынан қарасаң, оң яқтағы басқыш еді. Міне, ол әлі үйленмәген инде спектаклі башалана тұра, бізге команды берділер, біздің бірнеше минуттан соң 3-ші звонок болады. Мен басып тұрам сәхнә артында шығара әзірленіп, біздің да үсті күз көрініп тұрам. Спектакльда мен шул күзгіге нешіктір қарап алдым да, күзгіде тамаша залын көрем, әм басқышта отырған студентларыны көрем. Нешіктір мен мезгіл ішінде теге шаққа қойттым да қора әлім айтам. Қойшандыр, біз шулай айтып басқышта тізіліп отырайдық де, сәхнәдә басып тұрушыларына қарайдық. Қойшанда болса бізде бетін артист болады, шулай айтып басып тұрашақпыз. Һәм мен сәхнә артында басып тұрам, сәхнәгә шығырға әзірленіп тұрам. Һәм анда инде башқа поколение студентлары отыралар. Біздің орында уже болған. Һәм мен нешіктірімнен қонақланып бәхетлі екенімні аңладым. Әміне сен ше ойлайсың, бәхетлі артист дегеш, біз бетінде өзінен өзі кішінің шақси тұрмышын түгіл, театрны, сәхнәні көз алдына кетіреміз бәхетлі артист дегеш бетінде. Кіші артист бәхетлі деп саналсын үшін өзін өзі. Біз бетінде айтабыз, міне түп роллер, зор спектакльлер деп индейме. Рольның зорлығы, кішкенелігі мөһим екен, өзінің профессиясын яратып, сойлап алған кіші үшін, міне бәхетлі болыр үшін. Біздің училищеде үйреттілер, рөлінің зорлысы кішісі жоқ. Өзің білесің. Мен деген рөл болса да, оны яратыра керек, эпизод рөл болама, массада болама. Бәләкей бір таппыр шығып кератыран рөлім болса да, сен аны шундай деп яратыра дейш. Чөнки қой вақыт именно шул рөл кішінің есінде қалашақ. Ләкин, қой вақыт андай рөллерін ойнап үйреді тойдыра башлай. Мен аны өзімнен шығып айтам. Мен өзімнің бәқір етіп саным, чөнки мен түрлі жанр түгіл. Мен ешек айтырға Күләмі яғынан түрлі күләмлі рөлдер башқарам. Массыда еріп кіне бәхетлі етіп түгіл. Әлбәтті, ол қоғайданы, әлігін айтқан қоғайданы өтірі керек, шынанда, ләкин... Ол мүнәсәбәт яғынан енді бүтінсіне де мүнәсәбәт бір түрлі болуға тейіш. Ләкин менімді қой вақыттығы төп рөлді дамысы келе. Гіл массыда жүгіріп еріп, «Эй!» деп қышқырып кіне түгел. Шынанда, ондай шоқлар болғалдай. Әлбәтті, ол қар бір артисінің әйтмәсе де ішіндегі бір... Қарбір артиста бардыр ол. Әлбәтті. Рәхмет. Сен демек бәхетлі артист. Мен бәхетлі. Мифтаховлар ғойләсі ойына нешесі мақша тұздыра. Қызықлы сұрау. Біз оқшаны... Тұздырмайбыз. Біз аны тұтамыз.
Без әлбәттә ничектер акчаны бер үк вакытта ничектер кысып та тотарга тырышмыйбыз. Шул ук вакытта барыбер үзебезгә нәрсә телибез, шуны позволять итәбез. Әйе. Менә яшерен батырын түгел, минем зарплата квартира өчен китә. Машина өчен, чөнки ул кредит калган. Һәм кайбер түләүләр өчен. Сирнәнеке Димәк, сез Сиринәнең акчасына гына яшисез. Минем акчага яшәмим. Димәк, Сиринә яшәтәсез. Сиринә яшәтә. Ошау, кай вакытта тәмешкеләр алу булгалый. Сиринәнең акчасын әлбәттә садикка түләү. Аның бит тоже үзенең түләүләре бар. Крупный түләүләр өчен минем акча китә. Һәм сез крупный түләүләрне аена ничә сум түлисез? Сиңа салматта әйтеп. Әйе. Юк. Мин бу сорауга җавап бирмим дип әйтәсең икән телең белән. Димәк, җавап бирмибез. Мин бу сорауга җавап бирмим. Булды. Күчәбез икенче сорауга Айрат. Үзеңнең вакышлы кешегә саныйсыңмы? Әйе. Нишләп? Нинди понятие вакышлы кеше, нинди понятиедә вакышлы кеше баштан аңлатып бирмә, аннары мин сиңа сорауга җавап бирәм. Вакышлы кешеме? Әйе, нинди моментта дип әйтмәсәң, нинди сәхнәдә вакышлы, тормышта вакышлы. Гомумән, менә без инде синең үрнәк икән турында әйтмибез, ул вакышлыкка керми, ансаның башка мәсьәлә. Вакышлы кеше теге ничектер тиен санап, менә андыйны да әйтмим инде мин. Син вакышлы кешеме? Акчалыкта, әгәр дә акча ягыннан булса, юк. Әгәр дә менә ниндидер сәхнәне алсак, менә әгәр дә бөтен әйбер мәшгуль булырга тиеш, мәшгуль бу вакышлыкмы, юкмы? Менә әгәр дә сиңа әйтте икән кеше режиссерлар эшләргә, син алып эшләргә тиеш. Юк, бу вакышлык түгел. Юкмы? Юк. Значит, вакышлык Бу син үрнәк малай нигә күчерәбез аны темасына. Юк, значит, вакышлык түгел. Мен вакышлык дигәч. Вакышлык беләсеңме, мин башка төрле инде безнең телдә әйтерим, бәлки соран кеше. Әйдә шулай дип үзгәртәбез сорауны. Син соран кешеме? Юк. Үзеңне соран кеше дип. Вакышлык дигәч, бигрәк бөтен нәрсәгә бәйләнеп торучан, бөтен нәрсәне тютүлгө буларга тиеш. Юк, бу очракта мин теге сорауны язганда аны күз алдында тормаган идем. Соран кеше түгел син. Юк, соран түгел, соңга тиенендә бирергә кеше. Ярар. Ай сайын ничә тиен бирәсең инде син хөкүмәткә? Ул сорауга җавап бирмим. Син миңа җигеләй бер уйлап чыгарды. Рәхмәт Айрат, әйдә, киләсе сорауны ал. Тормышымдагы иң зур югалту. Зур югалтулар булды. Тормышта. Берәү генә түгел. Иң якын кешеләрне югалттым. Бер буратлы. Ул 2020 ел, мин аның бүгенге көн сыман хәтерлим. Баштан җәй көне әтине җирләргә туры килде. Аннары 5 айдан соң абыем китеп барды. Сез бу вакытта бу хәбәрне син кайда белдең? Син кайда идең бу вакытта? Әтинең китеп барганын мин Сирнәдән белдем. Казанга кайтып җиткәч кенә. Сез Әлмәттән кайтып бара идегез. Без Әлмәттә идек. Сиринәгә шалтыратты килен, абыйның хатыны. Ләкин мин трубканы алмадым. Бу миңа шалтыратты килен. Дөресрәге миңа шалтыратты. Сиринәнең телефоны безучкада булгандыр инде. Бу миңа ишетмәгәндер дип миңа шалтыратты. Мин трубканы аңа биргән идем Сиринәгә. Ул анда әти үлде дигән хәбәр әйтәсе булган. Ничек менә Аллаһ Тәгалә әйтеп куйган. Үзе шулай бирде. Сиринә моны белдертмәде. Кайтып җиткәнче. Әйе, шулай менә ярар дип, аңарчы минем әти ятып чыккан больницада. Инфаркт белән. Әти тагын больницага эләкте, янына кайтырга кирәк дип әйтте Сиринә. Бер сер дә белгертмәде. Кайттык Казанга. Баланы калдырырга кирәк инде дип әйтте. Әби белән бабай янында, чөнки больница юлында йөргә туры килсә, авылда. Әйе. Читен булачак дип.
Анда да әллә ни сизмәдем. Казанга кайтып җиткәч кенә мин әйттем, булай булмый бит инде, өйдәгеләргә күчтәнешләр аларга кирәк дип, кибет янына туктагач кына берничә метр гына кала. Шуны хәбәр итте. Бу хәл кайда булган? Иде, больницада? Иде. Ул больницадан чыккан иде инде. Ул больницадан чыгып ярты ел үткән иде инде. Якын түгел арасы. Янында ничек булган инде хәл? Кеше булган. Абый эштә булган, бу залда ятып торган булган килен белән малайы спальнядан килен уянып чыккан кухняга ашарга әзерләргә. Улы чыккан бит инде уйнарга, давайте, әйдә уйныйбыз дип, бу әти эндәшмәгән инде. Эндәшмәгәндә әнисе янына җигергән. Давайте мине уйнамый эндәшми дип. Аннары килен чыгып залга караса, әти селкенмәй инде. Шунда гына беленгән, яткан җиреннән китеп барган инде. Бер караганда бу әлбәттә сезгә бик зур сынау. Бу инде моны бер нәрсә белән дә теге чагыштырып та булмыйдыр. Теге үз башыннан кичкән кеше генә беләдер дип әйтәм авырлыгын. Икенче яктан караганда, менә әйтәләр бит, элек менә без инде әбиләр, бабайлар белән үскән, минем әби гел әйтә иде, менә үзенә теләкләр теләгәндә әйтә иде. И Ходаем, әз авыру, асат үлем бир дип әйтә иде. Теге менә сез бит белмәгәнсез дә менә тыныч кына китеп барган дисең. Әлбәттә бу Ходай Тәгаләнең бер шулай язган, язмышның бер шунда язылган әйберсе булгандыр дип әйтәм. Айрат, сиңа бик авыр булса да, абыең турында да берничә сүз әйт. Абый минем полная противоположность иде. Алмаз исемле. Алмаз исемле абыем, 2 яшькә олы миннән. Үзем котырып йөри торган, психланып йөри торган бала булсам да, ул бәлки икенче баланың гадәтедер инде, бүтән гаиләдә шулдыр инде. Ул нык тыйнак кеше иде. Нык тыйнак, нык сабыр кеше иде, ләкин әйтсә әйтә инде ул. Нык әйтеп куя иде. Ул да менә йөрәк давление ягыннан бик слабый кеше булды инде ул. Эшендә булгандыр инде. Ул нык интекте, бала чактан бирле, мәктәптән бирле ул давление интегә иде. Югары давление йөрде инде ул. Мин ул вакытта Тольяттида идем. Фестивальдә 29 ноябрьләр иде бугай. Мен шунда сирнән хәбәр итте, абыем реанимациягә эләкте дип. Эштә җыгылган булган бу. Давление белән инде. Әйем. Эштә җыгылган булган. Ну барда яхшы әйтәләр инде, ләкин теге менә хәлен үз хәленә китереп, операция ясарга кирәк диләр. Пока менә алар бит инде баллар буенча. 8 балл булса, ясарга ярый. Абыйныкы 3 кенә булган. 8-гә кадәр күтәрә кирәк диләр. 8-9 кимендә булыр диләр. Спектакль үтте. Без кайтырга чыктык. Шунда кайтканда миннән сирнә сорады. Син нәрсә эшлисең дип әйтәм. Кайтып барам. Җокла инде син. Казанга кайтара туры киләчәк, абыйның хәле начарайды дип. Шунда Казанга кайткач, мен Казанда идем. Икенче көнне иртә белән хәбәр иттеләр. Безгә түгел әле бергә эшләгән кешеләрне хәбәр иттеләр, шалтыратып китеп барды. Вакыт буенча ул мен кайткан көнне китеп барган булган. Безгә аны хәбәрен әйтмәгәннәр. Айрат, әмне әлбәттә әтиең дә, абыең да бу инде теге әйтеп югату, нинди генә югату сүзләр эзләсәң дә югатып булмый торган әйберләр. Синең әлбәттә аңлашыла, борчылуларың да, сагышың да әлбәттә аңлашыла. Әмне әниең бу хәлләрне ничек кабул итте? Әни бик авыр күтәрде. Бигрәк тә улын җирләгәч. Бигрәк тә. Нык авыр кичерде ул. Аңа да удар булды. Ул да инсульт кичерде. Шул менә әни белән булган хәлләр өчен мин китергә мәҗбүр булган идем театрдан. Казанга. Ләкин ничектер без тукталып калып, бөтен нәрсәләрне, бөтен әйе, бөтен юк дигән җавапларны уйлап, без
qo'llarga bilatib vaqtlasha. Lekin Allohga shukr hozirga yani g'alaybat. Borasida o'z o'rnida. Lekin mana men narsa ishlarga bilmas edim, ayna ketib borsa ura. Hali aytidan apravit etmagan obidan onları olda biz elbette bulganda Sirina xabar etdi. Ani jig'ildi dey. Aniga insult bo'ldi dey. Endi men undan narsa ishlarga bilmas edim. Endi ketib borsam aytaman. Alloh saqlasin. Endi aningga da o'zingizga da oyrat sinovlarni Alloh Taala ez bermagan. Uzun ömürler bersin. Siz bir-biringizga tirak bo'lib, hali uzoq yillar yasharga yazsin. Amin. Rahmat. Bek zo'r rahmat. Bu bek og'ir sening uchun og'ir temaga сөйләгәнең өчен, җавапларың өчен бик зур рәхмәт. Киләсе сорауга күчик. Еш укынасыңмы? Дәйе. Нәрсәләр өчен укынасың? Төрле нәрсә өчен. Кибеткә барып әйбер алсам да бу миңа кирәк идеме дип. Белмим, менә ул водолейны менә әйтәләр бит. Син водолей шундый икәнсең, рыба шундый икәнсең дип теге. Бу икеләнүме синең? Ничек бу? Син алып микән, юк микән дип? Алгач укынасың. Икеләнү түгел, менә дөрес эшләдем микән, кеше нәрсә әйтер икән. Менә мин моны алып дөрес эшләдем микән, хәр укынам менә шуңа эшләгәнгә, менә алганга бигрәк тә менә. Ничек чыгасың син бу хәлдән? Менә үземне кайызым онытайм. Син миңа охшамасын икән дип Сиринаның апасы да әйтә. Водолейлар шундыйлар дип. Белмим, бәлки чыннан да шулайдыр. Менә кибет, мәсәлән, кибеттә йөрибез. Сатып алдым мин бер кибеттә түгел, Казан экспресста сатып алдым. Через плечо мотор сумочканы. Ин карайм инде. Ин бик мотор, ушаттым инде. Килде Казан экспресса. Алдым мин аны, утырам. Менә кирәк иде. Укыны утырам мин аны. Алганда икеләнмисең син. Юк, мотор бит ул. Икеләнү юк. Теге әзрәк кенә кирәкме, юкмы? Алам. Аннары зря алдым мин аны. Теге укынышлар була. Ол не только теге материал яктан, теге нәрсәләр сатып алу ягыннан эшләгән гамәлләр аркасында менә шундый сораулар туыра. Аны үзеңдә җиңеп буламы? Бәлки ул сиңа комача аламыдыр, син аңа игътибар итмисеңдер, шуңа күрә ул синең шулай еш була торгандыр. Мәсәлән, бу күнүләрем аркасында мин күпме интегәм дип үзең белән үзең көрәшәсеңме син? Или ул сиңа ләкин комача аламыймы? Комача алып ала, ләкин теге син әйтмешли комача алып бу миңа дип тынычландыра башладым үземне. Үткән Үзгәртеп табамын бит. Мин ул сумканы кирәк дип. Тынычландырам. Каязап алам да тынычландырам. Белмим, бәлки натуры шул. Укынырга туры килә. Ярый, рәхмәт. Әле соңгы сорау. Иң беренче булып Сиринаның нинди сыйфатына игътибар иттең? Сиринаның хәзер шундай банальный җавап әйтәм инде. Гадилегенә игътибар иттем мин аның. Һәм менә турлыгына ничек бар шундый ул, менә кирәк әйтә дә бирә ул сиңа җавап бирә. Икеләнеп итеп тормый ул. Турысын бәреп әйтә ул. Шул вакытта аны ничектер җиңел. Гади кеше ул. Аңа ничектер подходлар табырга кирәк. Мин теге әйтәсең дә куясың. Менә ничектер җайлашырга кирәк. Ул гел ачык. Ачыклык сыйфатына игътибар иттем мин аны. Иң беренче. Ул ничектер менә балкып тора иде. Безнең беренче танышуыбызда якты кеше булып балкып тора иде. Менә син әйттең инде баналь дип. Бәлки бүгенге көндә бу сыйфатлар киресенчә баналь түгел, бик еш очрый торган сыйфатлар түгелдер. Без бит ничектер ясалма дөньяга күченеп барабыз бит инде әкренләп. Кешенең ничектер ачыклыгы, дөресен әйтә алуы, бәлки бу инде бүгенге көндә бик ничек дип әйтим, затлы сыйфатларга керә торган. Бәлки бүгенге көн өчен. Элеккеге кебек бит кешеләр теге менә күршеләрне генә алсаң да бер-береңә теге ачык ала йөрүше дә юк кебек хәзер кеше бит бер-берсенә ябылды. Бу ничектер шундый затлы сыйфат бүгенге көн өчен. Дөрес. Мактыйга Сиринаны. Мактыйга Сиринаны.
Айрат, сиңа бик зур рәхмәт. Килгәнең өчен, сорауларга җавап биргәнең өчен. Әле бу моның белән бетми. Беләм мин сине бетмәгәнен. Анда нәрсә дип атала әле ул? Бу шака ничек әле? Шака түгел. Без инде моңа бик күп эзләдек татарчасын. Рафик абый безгә тәрҗемә итте. Шалт-шулт. Шалт-шулт сорауларга шалт-шулт җавап. Ләкин шалт-шулт дип курыкма. Озак итеп җавап бирсәң дә ярый. Беренче сорау. Сорау дип инде. Син дәвам итәргә тиеш. Кирелегем аркасында Кай вакыт үкенергә туры килә. Шиттән карап торганда гына Кешегә бәя биреп булмый. Балачак ул. Сагындыра торган чак. Әгәр атым булса, Кара. Әгәр атым булса, мин аны сатармын. Мин аны эшләтмәс идем. Шәп җавап. Карап, ничек әйбәт җавап. Пенсиягә чыгу белән мин Дикар түгел, нәрсә ул теге табигатькә чыгып китәрем пенсияне ничек әле гостиницада яшәүләр минермән түгел, әмма теге үзем машина чыгып китәсем бит әле табигатькә теге диңгез буена. Әйе. Шунда чыгып китәрем. Шунда чыгып китәрем. Кыш көне кар, әҗәй көне яңгыр. Кәҗә мал түгел. Базик автобус. Мин беләм нәрсә икәнен. Ничә ел йөргән барып, базиклар да автобус түгел. Ишеттегезме? Кәҗә мал түгел. Базик автобус түгел. Артист тормышы ул. Артист тормышы ул. Көнләшерлек тормыш. Үпкәләү аркасында күпме хаталар ясыйлар. Хәзерге ни өчен үпкәләмә бу? Әгәр мен хайван булып тусам, ат булыр идем. Җанат ат. Язмыш мине сынаса да, мин сынауларны үтәм. Рәхмәт, Айрат, сиңа бик зур. Түгел, матур, дөрес җавапларың өчен без инде синең белән бер-беребезне бик яхшы белгән кешеләр буларак, бу әлбәттә искиткеч эшкерсез, шундый дөрес әңгәмә булды. Бик зур рәхмәт сиңа һәм тапшыруыбызның кагыйдәләре буенча тапшыруыбыз азагында мин килгән кунакларыма алар ярата торган әйберне белә итәм. Мин инде сине әйтәм бит белгән кеше буларак, күзәтүләремнән чыгып, синең көн саен нәрсәне яратуыңны, нәрсәне яратып эшләүеңне күреп, сиңа да син ярата торган бүләк әзерләдем. Әгәр дә син тамашачылар да ул бүләкне күрүләрен теләсәң, аны камерага күрсәтә аласың. Бөтен тамашачылар да Айрат Мифтаховның нәрсәне бик каты яратканын белсеннәр дисәң, әлбәттә күрсәтә аласың. Мин сиңа ул бүләкне хәзер бирәм. Рәхмәт итеп, Айрат, әлеге бүләкне кабул итеп ал. Әйе. Менә өстенә бастым. Әлбәттә мин аны күрсәтәм. Әлбәттә күрсәтәм. Менә ул Димәк, Айрат Мифтахова белән лимон. Мин әйтәсем килә. Мин моны әтидән күреп өйрәндем. Синең әтиң шулай эшләй. Әйе, әти лимон белән кофега лимон салып эчә шикәр белән. Мин теге әзрәк ППга күчкәч, правильно питание күчкәч, шикәрдән баш тарттым. Ләкин менә моны тәмсез булыр дип уйлаган, киресенчә күпкә тәмлерәк булды. Әле ул бит нәкъ шундый растворимый кофега лимон салып эчәсез. Мин әлбәттә белмим, сез аны ничек эчәсездер. Ләкин мин синең белән бу әйберне яратканыңны. Айрат, бик зур рәхмәт сиңа. Килүеңә, матур әңгәмәң өчен рәхмәт. Һәм әгәр дә синең тамашачыларга бүгенге көндә ниндидер киңәшләрең, теләкләрең булса, әлбәттә син аларга тапшыра аласың. Иң беренче рәхмәт сүзем сиңа. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт чакыруың өчен. Рәхмәт. Эшемдә актарып, тышка чыгарга ирек биргән өчен, уйларымны, фикерләремне. Һәм дә ки нәрсә әйтәсе килә тамашачыга. Хөрмәтле, кадерле яраткан тамашачыларыбыз. Әлбәттә, сау-сәламәт булыгыз.
Безнең театр белән кызыксынабыз, безнең театр тормышы белән гомумән кызыксынабыз. Спектакльләр генә түгел, менә шундый матур проектларга килегез. Үзегез күрәсез, безнең музейларда арт проектлар ачылып бара. Иң теләгән ике нәрсәм бар минем. Беләм, беренчесе бик авыр булырдыр ул, ләкин дә тырышып була, вакытында килергә тырышыгыз әле спектакльләргә. Чөнки менә кайвакыт спектакльләр башланып китә, безгә тамаша залыннан керергә туры килә. 7-10 минутларда, 7-15 минутларда театрга кирип баручы тамашачылар бар. Беләм, бәлки пробкага эләккәннәрдер. Шуңа күрә әйтәм, авыр нәрсәдер ул бәлки, ләкин тырышырга кирәк. Икенче бер телефоннарны сүндерегез зинһар өчен спектакльләрдә. Ике телдә игълан итәләр. Аның берсе Риздәбез игълан итә, икенчесе Рамазан. Урыс телендә һәм татар телендә игълан итәләр. Сүндерегез зинһар өчен телефоннарны. Бу бик комачаулый. Әлбәттә, без артист кешеләр буларак, аңа игътибар итмәскә тиешбез. Ләкин гримеркада отырганда да ишетәбез, сәхнә артына басып торганда да ишетәбез. Телефоннар шылтырый, әле аны сразу сүндермиләр, әле аны сразу сүндермичә аңа җавап бирергә тотыналар. Сөйләшәләр рәхәтләнеп зинһар өчен. Үзегезне хөрмәт итегез, безне дә хөрмәт итегез. Бәхетле булыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Бик зур рәхмәт сиңа, Айрат, бик зур рәхмәт килүеңә. Очрашып торыйк, күрешеп торыйк, сөйләшеп торыйк. Рәхмәт бик зур сиңа. Шушының белән бүгенге әңгәмәбез азагына якынлашты. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.